Басып, атлар узар, яллар җилдә тузар. Без авыл малайлары дип егетләр гармун сузар. Арбаларга кырды яттык, яшел гармуннар тартып, бер урам әйләнек әле Сабан туйларга кайтып, сөенеп карап калсыннар, кайтыр дип көтмәгәннәр, яшьләрен сөртсеннәр әле безне яр итмәгәннәр. Всем привет! Сегодня мы, большой нашей дружной компании «Штаб Татар», собрались на крутом мероприятии «Сабантуй», которое мы ждали несколько лет. И вот оно свершилось. Сегодня «Штаб Татар» собрал около 100 человек, и мы в такой классной компании, в дружной, теплой атмосфере проводим этот праздник. Сабантуй безнең гомерлек, гомерлек бәйрәмебез. Сабантуйлар белән үтсен чәчәкле җәйләребез. Сабантуйларга кайтыгыз, кайтыгыз күрешегез. Хәл-әхвәлләр белешегез, кунакка йөрешегез. Сабантуйларга кайтыгыз, кайтыгыз күрешегез. Assalomu alaykum qadrdon mehmonlar. Bugun Moskva shahrida juda katta bayram, Boshqirdistonda, Tataristonda shunaqa chiroyli bayram bor, Sabantuy degan. Hammalar biladi bu bayramni. Bugun shunaqa tantana, juda ko'p odam yig'ilgan. Hammasi tatarlar, boshqirdlar, ruslar ko'p. O'sha chiroyli bayram. Sizlarni o'sha bayram bilan tabriklaymiz. Moskvaga, Rossiyaga sihat, salomatlik, doim hamma narsa oliy darajada bo'lishi kerak. Bayramlar muborak bo'lsin. Sabantuy, ura! Барыгызга да хәерле көн. Без Илдан бию ансамбле. Без хәзер Сабантуйда, Коломенская паркында. Бүген кәефләребез бик шәп, барыбыз да бик шат монда булуыбызга. Сезнең өчен биибез, җырлыйбыз, кәефләрегезне күтәрәбез. Барыгыз да килегез, безне карагыз. Кәефләрегез шәп булсын. Сезне көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Здравствуйте, дорогие москвичи! Сегодня прошла Сабантуй очень хорошо. Мы рады на этот праздник, что нас пригласили. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү майрам абдан жакшы өттү. Бизди чакырган татар улутуна чоң рахмат. Привет, я приехала с Узбекистана, Москваның Сабантуйына. Всем с Узбекистана всем привет передаю, всем россиянам, татарам, всем. Всем, чтоб все жили здорово, красиво. Сау булыгыз, исән сау булыгыз. Шундай байрамнарны күбен күрергә насип итсен һәммәбезгә. Узбекистаннан килдем, Москваның Сабантуйына. Үзбәкстан халкыдан һәммәгезгә сәлам. Исән сау йөрегез, шундай байрамнарыгыз күп булсын. Безнең Үзбәкстанга һәм килегез Навруз байрамнарына. Татарлар күп Үзбәкстанда. Без бигрәк яхшы яшибез. Казанның Сабантуйларына һәм барабыз якында, Алла бирсә, Алла кушып. Исән булыгыз, сау булыгыз. Рәхмәт һәммәгезгә, безне чакырганыгызга. С окончанием полевых работ ежегодно у нас в Башкирии отмечают Сабантуй, праздник поля. Спасибо. На Сабантуй собираются все передовые работники, колхозники, их награждают. Здесь проводятся всякие национальные игры, состязания. Очень весело проходит Сабантуй у нас. У нас в Кармаскалах ежегодно проводит Сабантуй. И на Сабан... Теперь юрты вы можете увидеть только на Сабантуе, к сожалению. А раньше башкиры жили в таких вот юртах. Это праздник, когда заканчивается посадка всего урожая. То есть это такой, прошли все посевные, такой тяжелый период достаточно. Вот, и нужно его отметить, отдохнуть, и чтобы урожай был хороший. O'zbekistonda ham Sabantuyni har yilni o'tkazalar. Iyun oyida, 19-iyunda har yilni bo'ladi Sabantuy. Termin parkida bizning Sabantuylarga da O'zbekistonga keligiz. Менің есімім Венера. Гуляю в Коломенском парке. Очень здесь все здорово. Проходит концерт татарской башкирской эстрады. Гуляние здесь массовое, очень организованное. Много молодежи. Вообще все супер. Салям, дуслар. Сегодня был на Сабантуе. Прошлись по башкирской деревне, по татарской. Прошлись по тюркоязычным населению, посмотрели быт, как, где, что жили. Самое интересное, конечно, татары больше продвинутые, как я понял, чем другие. Нации. Так что безгә кирәк бергә булырга, чтоб не терять свои корни, свой язык, чтоб почаще собирались не только на Сабантуй раз в год, но и так, чтобы в сообществах общались, нас всех находили, чтоб добавлялись. Тоже, ребята, обращайтесь на Никях Тайм, регистрируемся, найдете вторую половинку. Так что рәхмәт итегез, сау гына.